Сәлемсіз құрметті достар. Бүгін 100 конграммлары деген жерге разбор ішлербіз. Шулай бұл жеріне сұрап яздыңыз, ішләгіз әлдік разбор. Әйдәгіз ішлейбіз, ішләп қарайбыз. Һәм енді сізге үйренерге қала, достар. Her vakittagıça boşta oynayıp, bir kuplet pripев oynarmın. Ничего екен. Bunları енді разбор işley başlarız. Sorularınız bolsa yazırsınız. İşlerimiz. Şuarak Әйдәгіз достар, ұзаққа сузмай башлык, үйрәнік. Так, проигрыштан башлайбыз. Куплет. Припев. Так, бак аяғында шулайрақ ойнаймыз. Куплет. И припев. Менә шулайрак уйналайын деп бұл жер. Сіз нәрсе айтасыз келе, рәхмәт тыңлағаныңызға, рәхмәт қарағаныңызға, рәхмәт поддержать еткеніңізге, рәхмәт смсларыңызға яздыңыз, әйдәгіз оралышыйк. Тағы нәрсе айтасыз келе, достар. Мен теге башта ойнап көрсәтмәм етін сізге. Куплет припев үзен.
Onlara разбор эшлейм. Разбор эшләгәндә мин җиңелрәк вариантта уйнап күрсәтәм сезгә. Но охшатып, но бераз җиңелрәк. Анда теге ниндидер оборотлар кермәскә может. Потому что кыенрак аны өйрәнергә. Бакаягы шул инде. Но нәрсә әйтәсем килә, ул моны уйнарга өйрәнсәгез, менә шул мин күрсәткәнчә ул тора барыбер ул оборотларны сез үзегез кушачаксыз. Үзегез теләгәнчә, үзегезгә охшаганча. Ул барыбер менә монда бу базовый белем дип әйтим икән сезгә. Бирелә бит инде. Ничегрәк уйнарга икән. Әзрәк шомара төшкәч инде уже үзегез ничек телисез шулай әйләндерергә можсыз. Но көйне бозмыйча инде янысы дөрес. Көйне бозырга ярамый. Бака ягында инде әллә сакланрак булмый, но анда шул килеш бара да бара инде. Ритмын биреп. Менә шулай. Ладно, дуслар, әйдәгез, исәнлектә, саулыкта. Тагын алай берсе жаздырырбыз. Җырлар эшләрбез, разбор да эшләрбез, җырлар да яздырырбыз. Рәхмәт. Һәм кушылырга онытмагыз, кемдер әле кушылмаган, кушылыгыз, дуслар. Исәнлектә.